Татарстан Республикасында 44-нің май айында деген фильм төшерәләр. Ул Татарстан Республикасының халық язучысы Нурихан Фәттах повестына нигезләнгән. Фильмда Бөек Ватан сугышы чорында тыл хезмәтчәннәре, хатын-кызларның авыр язмышы чагылыш тапкан. Режиссеры Александр Долматов. Тулырак киләсе сюжетта. 44-нің май айында фильмын Татарстан Республикасының төрле районнарында төшерәләр. Югары Слан, Орша, Әтнә, Лайыш, Питрәш районнары халкы үзләрендә төшерү төркемен кабул итте. Бүген исә вакыйгалар тимер юл вокзалында бара. Без Казанның Юдино бистәсендә. Башладык! Поезд вагоны тулы төрле язмышлы кешеләр. Алар арасында Хәмдия да бар. Свердловскида урман кискән, шунда баласы туган, һәм сабыйын балалар йортына алмасыннар өчен качып авылына кайтып бара. Фильмның төп герое Хәмдиягә бик күп михнәт күрергә туры килә. Сугышка кадәр ул бригадир булып эшләгән, бөтен эше кулыннан килә торган, бик шундый эшчән кыз була. Ләкин аны ни кызганыч тормыш сындыра. Әлеге фильмда хыянәт тә бар, мәхәббәт тә бар, ана белән бала мөнәсәбәте дә бар, ачлык, михнәт. 44-нің май айында фильмның иң кечкенә катнашучысы Хәсән. Төшерә башлаганда аңа 7 ай булса, хәзер инде 1 яшен тутырган. Нәни артист та башкалардан калышмыйча эшли. Нәтиҗәдә арып, шул вагонда ук йоклап та китте. Бала бит инде ул көйсез, ничек дип әйтим, аның үз режимы, үз йоклый торган вакыты, үз ашый торган вакыты. Шуңа күрә күп әйберләрне вакытында йокларга кирәк булганда сузып, йоклапмыйча, инде еларга кирәк булганда бераз стресс ясап аңа кирәк була инде. Мин чыгып китәм, ул җылап кала. Шулай итеп, ансы авыррак әлбәттә. Ләкин тыныч икән һәм уза торган икән беләм, шуңа күрә артык борчылмыйбыз инде. Бала инде ул бит көтмәгәндә җылап җибәрә, көтмәгәндә кирәк чакта йокламый, кирәкмәгән чакта йоклап китә. Шуңа күрә инде барыбызга да Хәсән кубызына биергә туры килә. Оф, ардым. 15 секунд әйбер төшерер өчен иртән килгәнек, инде кич җитте һаман йөрибез. Ай, театрда эшләргә рәхәтрәгәем. Кинода төшү җиңел түгел әлбәттә. Бер кадрны 15-шәр тапкыр кабатларга туры килгән вакытларда була. Фильмны март айында төшерә башлаганнар. Ул вакытта кышкы күренешләр яктыртылган. Аннан яз, җәй очрашып, барлыгы 28 көн төшерелә. Фильмда уйнарга Татарстан Республикасының төрле театрларыннан профессионал артистлар да, театр училищесында белем алучы студентлар да, бөтенләй башка һөнәр ияләре дә сайлап алынган. Җиңел түгел, но кызык. Бергәндә ул хобби шугел дип әйтергә була. Вот мин эш буенча да бераз съемкаларда катнашам и шу сәбәпле профессиональ рәвештә кызык бер процессның ничек оешканы. Вот яңа кешеләр белән танышу, яңа эмоциялар алу, икенче эпохага күчү. Вот үзенчә бер кызык инде. Кызык өчен җөрибез. Тормышта ничек? Монда да үзеңне шулай торырга кирәк. Минем монда роль бик зур түгел, эпизодта гына шунда кадрда күренеп генә китәм. Шуның өчен дә булса да чакырдылар, килдек. Хәзерәк үзебезгә дә кызык, эшләп китәргә. Төрле гомумән кино дигән әйбер бит инде ул ничектер үзеңә яңалык ачу, ничектер яңа режиссер алымнары белән танышу, шул әйберләр. 44-нің май айында фильмы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән Тинчурин театры һәм Орша якташлык җәмгыяте белән берлектә төшерелә. Продюсеры Тинчурин театры директоры Фәнис Мусагыйтов. Фильм Нурихан Фәттахның 95 еллыгына багышланган. Сценарийны да язучының хатыны Руфина Фәттахова белән килештереп эшлиләр. Күренекле язучыбыз Нурихан Фәттахның хатыны Руфина Фәттахова безгә консультатив яктан бик зур ярдәм күрсәтте. Сценарийны укуда, артистларны сайлап алуда да катнашты һәм хәзер дә катнаша. Киемнәр карау, интерьерны карау, ниндидер җиһазлар сайлауда аның киңәшләре зур. Мәсәлән, ул безгә төшерү процессын вакытында бирде. Нурихан Фәттахның әнисенең көянтәсен, менә шул көянтә белән Резидә төште кинога дип әйтик инде. Ул шул вакытта бирде Нурихан Фәттахның әнисенең иске келәмнәрен, шул вакытның иске келәмнәрен, алар да барысы да төште. Колготкиларыгыз да бик мут икән. Эй, күреп алдыгызмыни? Мин идән капроннарны алып килгән матурларын. Кая, бу бит инде сугыш чоры. Бик авыр чор. Миңа тоттырып, менә шундый бик матур колготки кидертеп куйдылар. Шуның өчен шатланам, әйме. Безнең Кәрим Тинчурин театры кысаларында төрле проектлар. Шул хәтле күп
хәтта кино төшерә безнең театр хәзер. Шушында төшүемә, шушы кинода катнашуыма бик горурланып, менә бүген шушы туннарда йөрергә дә риза, хәтта беләсез, мәҗәйге эссе көндә. Резида Төхфәтуллина Җилбәзәк опера артистын уйный. Ул шат күңелле җырларга барам дип уйлый. Сугыш чорында бу кадәр кайгы хәсрәткә чыдый алмыйча акылдан язучыларда булуы гаҗәптә түгел. Хәзерге замандагы 21 гасырның яшьләренең менталитеты үзгәрде. Аларга күрсәтергә кирәк инде элек ничек булганын. Шуңа таянып яшәсеннәр дип уйлыйм инде мин. Элек барыр менталитет үзгә булган. Һәм ул безнең дәүләтне, безнең халыкны, татар халкын да алга таба илткән. Нурихан Фаттахның 44 май аенда әсәре 62 елда язылган. Монда тормыш күрсәтелә сугыш вакытындагы. Монда туплар да шартламый, ядрәләр дә тими, ләкин кешенең менә күңеле, йөрәге әрнүе турында бу фильм. Шуңа күрә хәзерге заманда үзеңне саклау һәм әле кешелекле булып калу, ярдәмчел булып калу ул бик әһәмиятле миңа калса. Шуңа күрә бу әсәр гел әһәмиятен беркайчан да югалтмас дип саныйм мин инде. Бу фильм менә шушы сугыш чоры хатын-кызларына бер һәйкәл булыр дип уйлыйм мин. Фильмны октябрь ахырына Нурихан Фаттахның 95 еллыгына әзерләп бетерергә ниятлиләр. Классик язучыларыбызның әсәрләренә игътибар итү бер сүзсез кирәкле эш. Иң мөһиме, фильм үзенең тамашачысын тапсын иде. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан.